Көзілі күңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Sözünün adası akıl, anası dil diler, dürüstür. Akılını alğa koyup, süyüp duymaz tuğan dilimizni tebretip, siz yaratkan gözge göz qaraşıp tapşırığın başlayız. Мен аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева кайнар сәлам юллыйм. Якынрак килегез. Бик шәп булачак. Gitme sanduğaş, kanatlarını daldırıp, tuğan jirine kaldırıp, bizde tıp üstensin, şık suların eştensin. Salmaq qına atlab səhnələrə çığa. Dəv avazdan көңел səhnə мұңға тула. Таушы bir sir, өзі bir sir. Ғәжәйіп bir əsirlikdə, әллә қайда тирәнлектә жан сызыла. Аңладығыз бүгін бізде кем қонақта. Xeyirli сәғаттар Ишат. Hayırlı saatler Zifa Pak, hayırlı saatler. Нәқ менә әлегенә яңгыраган сүзләр, беләсеңме, кайчан минем күңелдә тибрәлде. Синең концертка, Уфада гөрләп узган концертларыңда мин барган көнне түземсезлек белән тын да алмыйча көтеп утырганда игълан итеп тормыйча салмак кына Ришат чыккан вакыт аралыгында. Һәм инде әйтергә кирәк, ул концерт тамам булгынчы ул ныклаптан алынгандырмы, юктырмы, ул турда да башка бик күп халыкны борчыган сорауларга җавапларда, күңелебез тулган бик күп мәсьәләләргә тукталышта булырбыз. Күптән безнең кунагыбыз булганың юк. Иң мөһименнән башлыйсы килә. Дөньяда иң яратмаганым ди Ришат сәхнәдә. Иш әйбер. Ялкаулык, ашыгырга һәм соңга калырга яратмыйм. Менә бу турда сораулар биргәнне дә яратмыйм. Һәм тагын бер сорауны биргәнне яратмыйм. Кайчан өйләнәсең дигән сорауны биргәнне яратмыйм дип бик көлдереп тә алды безне концерт вакытында. Инде Ходай артык күрмәсен, бу сәгатьләрдә мин беренчеләй кычкыртып бөтен дөньяга аваз салам. Безнең Ришат өйләнде. Бу да алды инде димисез, чөнки үзе утыра. Моңа исбат үзенә сүз бирмәктән. Әйе, Zifa Pak, чыннан да инде безнең гаиләбездә яхшы шундый хәбәр. Инде күп еллар, инде көндә концертта кайчан өйләнәсең, кайчан өйләнәсең, кайчан өйләнәсең. Мин инде белә идем өйләнәсемне. Инде бу сорау нишләптер күбесен борчый иде. Теге төрле сүзләр дә йөри башлады бер вакыт. Инде соңгы арада күбрәк тә бу нормаль егет микән вообще, өйләнергә дә уйламый дип халык теге күп фикерле. Ничә мең кеше шул катык фикер залда. Һәм инде менә шушы мәсьәләгә мин инде күптәннән үзем әзер идем өйләнергә. Әмма дә ләкин бер өйләнгәч, инде гомерлеккә һәм инде үземнең әти-әниемә карыйм да, ул чыннан да бу тормышта мәхәббәттән тыш сабырлык та бик нык кирәк. Инде мине кем сабыр итә алыр микән? Монда әлбәттә матур кызлар да булды. Төрле шундый яхшы күзләр алмаслык матур кызлар да тормышында булды. Тик шулай да менә Алия инде, Алияны сайладым, чөнки чыннан да сабыр, мине түзә, төрле сынаулар аша, еллар аша сыналган инде. Алла бирсә, Ходай насыйп итсен, менә әти-әнием кебек шундый матур гаилә корырга һәм инде мәңгелеккә булсын иде дигән теләктә калам инде. Элек әйтә торганнар иде, шул син үскән туймаз якларында да сер итеп кенә саклый торган серне Зифа Нагаева әйтергә кирәк. Ул радиода бер генә әйтә дә, шуның белән вәссәлам дип. Менә бүген инде бөтен ил тулды һәм бу минутта менә ташып, ургылып, теге якта дип, ярның аргы ягында безгә якын булган, син яраткан, Алияны яраткан, сезнең өчен изгәләнеп торган тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз
Ишет Ришат, алкышларга күмәләр. Сезнең бу кадерле минутларыгызда котлыйбыз. Рәхмәт, рәхмәт. Менә шундый матур минутлар белән башлап киттек. Син инде хәзер безнең аптырамый торган заманда бик зур яңалык формат белән син күптән түгел генә менә бу шушы көнгә дип әйтерсең үзеңә бүләк әзерләгән булгансың кебек тоелды. Үзәк музыка симфоник оркестрына кушылып матур итеп онлайн концерт бирдек. Бу хакта аерым тукталырга дигән ният кылганмын һәм алдан максат куелдымы. Күпме аның чыгымнары, аның җаваплылыгы, аның шул кадәрлек бик теге күптән беркемдә тимәгән, тотынылмаган шундый зур алым һәм моны элеккедән кайтарасың икән, аны менә шулай үрнәк итеп куярлык итеп кайтарырга кирәк дигән зур сорау алдында бу хакта. Шынында мин инде белемем бар. Инде 9 ел мин музыка көллиятләрендә, сәнгать академиясендә укып, инде классик жанры минем өчен якын диясем килә. Инде мин аны 5 ел буе академиядә инде күбрәк тә безнең практика булды инде классик музыкасы белән. Шулай да минем үземчәлек, минем тавыш ул халыкчанрак дип әйтим икән, классик тавыш түгел инде. Табигатьтән ул башка төрле. Моны укытучылар да сизә торган инде, мине оперный класска бик йөртмәделәр дә инде. Мин моңа шатланам гына, рәхмәтлемен, чөнки күренеш шундый бар, тавышның үз тембры югала. Ул машинага әйләнәме, ул bütün матурлыкларны кисеп атып, туп-турга җырлау, анда бит инде нотадан ничек язылган, шулай җырларга кирәк. Миңа килгәндә минем шушы ниндидер табигатьтән үземнең теләгем инде ул тавышның мөмкинчелекләрен укытучыларым ничектер саклап калдылар, ничектер шуңа күбрәк басым ясадылар. Мин хәзер сәхнәдә 10 ел һәм 10 ел эчендә эстрада белән без бик нык мавыгып киттек. Тамашачылар инде андый җырны күбрәк якын итәләр. Менә мондый җиңел үзләштерә торган җырларны тамашачы тиз арада үзләштерә. Аңа игътибар күп, аңа комментарий күп. Алар синең концертларыңа йөриләр. Мин, мәсәлән, бары тик классик җырлар белән генә сразу чыккан булсам, минем бу кадәр концертларым булмас иде. Минем тамашачыларым булмаса, бу сәнгатьнең бернинди мәгънәсе, нәтиҗәсе дә юк. Классик концерт ул безнең теге кредо дип әйтәләрме инде, ул безнең күптәнге хыял, аны инде тормышка ашыру бик авыр. Куркыныч та, күп көч тә таләп итә. Һәм соңгы елларда мин инде күптәннән классик белән шөгыльләнмәгәч, бу як миңа уже теге яңадан өйрәнергә кирәк, яңадан формага керергә кирәк. Күп эш салына. Миләүшә Тамендарова булай дип язып чыккан. Мин бик күпләрен тукталдым. Һәрбер интервьюны синең белән аралашмаганнарның да мин шәхесләрнең тукталдым уйдырмаларына бу хакта, уйлануларына. Чөнки бик кирәкле бу яңаша, искене яңада тергезү дигән сүз. Миләүшә Тамендарова бит инде бик шәхсебез. Шул кадәрле көч салып, мускуллар белән түгел, моңы сулап туймас һава булып яңгырады дигән. Менә бу бик әйтем, бәлки үзең дә күреп өлгергәнсеңдер. Менә без тамаша ягыннан караганда искитәрлек алым белән син ретро җырларны да алып чыктың. Аннары шушы кичерешләреңне әйт син. Син шунда горурланып үзең өчен шәхсән тордыңмы? Һәм инде шул ничектер әлеге вакытта ниндидер тел сагында булган кеше итеп тә минем сине күрәсем килә. Менә гәрчә Равилага әдип Файзуллин татарым телең сагына бас дип күкрәк сугып кычкырмасак та, бүгенге көнне телдә шул кадәр авыр хәлдә чакта ниндидер мин сине илче итеп күрәм. Телебезне, моңыбызны халыклар арасында, дуслык арасында таратып йөрүче. Менә шушы кичерешләрне бигрәк тә әйтәле, тәмле кичерешләр. Син басып торганда, син дулкынлануына түгел бит, бу шул кадәрле горурлык булгандыр дип уйлыйм. Рәхмәт, Зифа, шунда ул Миләүшә Тамендаровага килгәндә, бу ничек башланды гомумән безнең Мәскәүдә Татарстан көннәре иде. Син бит аны хәтта лифтта китеп барганда гына шул оркестрга кушылып җырлап булмасмы дигән сорау. Гайрәт. Шул җитәкчесе Анна Семеновна Гөлшанбарова без бергә лифтта менеп барабыз. Һәм әйтәм, сезнең белән оркестр белән берәр җыр яздырып булмасмы икән дип. Мин ул вакытта акышлар мәхәббәтен уйлаган идем. Яңа шәкерт оркестрга шушы аранжировканы бер җырны гына эшләп карарга. Бер җырны эшләп карарга.
Мин уйлаган инде юк, минем берше алар бит инде хөкүмәт тарафыннан алар безнең кебектәге гастрольдә йөрмиләр. Бүтән шәһәрләр буйлап. Һәм җавап көткәнем юктыр дип. Әйдә, пожалуйста дип. Без инде шатландык, моңа инде сөйләштек, кайчан ничек. Һәм инде шул мин үземнең инде оештыручым Илгиз Бадриновка әйтәм. Әйдә концерт оештыра симфонический оркестр белән. Бүтән ничек авырлыкларын аз гына сөйләп уздым. Ну, шулай да хис кичерүләр ничек. Әлбәттә, бу зур кызыксыну уятты тамашачылар аркасында. Резонанс булды бит инде бу бик киң күләмдә. Гомумән, мине хәзер инде күп кеше теге күптән классик җырламан күргәннәр дә юктыр инде соңгы арада. Булдыралар микән дишүләр дә бик күп теге критиклар да килделәр концертка барсы да. Менә шундый инде без аны алдан тоябыз, беләбез нәрсә буласын инде. Концерт узды бик яхшы. Оркестр уйный башлый, кастәннәре җигерә. Үзең яшамыйсың. Бу синең безнең аранжировкаларны, безнең җырларны бу дип. Илһам абыйның җырларын оркестрга күчердек бит инде. Ул теге инструменталь ансамбль гына түгел, баянга гына кушылу түгел, оркестр, симфонический оркестр белән. Тамашачылар менә шулкадәр мондый алкышларны күптәннән туйган юк иде инде. Шуның эчендә ихлас. Ул чөнки бу Һәм шул вакытта бүлеп кенә сорыйм әле. Симфоник оркестр белән концерт вакытында гомердә дә булмаган алым әлеге алым бит инде. Шулай кирәк кебек шинап, кычкырып алкышлау. Биредә ничек булды? Монда концертка уже җыр сәнгатьне аңлаган башка төрле рәкс тамашачы. Ул аңлап килгән, күбесе инде консерваториядан килгән. Әйттем бит инде артистлар да. Әзерлеге бар. Монда чыннан да бик Колак кына түгел, белем белән дә әзер тамашачы. Bütün классик кануннарын концертта үтәргә тырыштык. Ул костюмнар, ул ведущийлар, алып баручылар, бүтүнесе бергә менә бүтән концерт Алып баручыларны мин дә күреп калдым, шундый классик юнәлештә, бик үзләре тотырлыклы гына тотып, барысы да уйланган иде күренеп. Иң мөһиме менә ниндидер концертта мөҗиза бар иде, магия бар иде. Менә һәрбер җырда ул акустика белән дә бәйле. Ул бүтүнәй бер менә элеккечә ничек булган шуларны бүтүнәй бер тере тавыш әлбәттә. Һәм инде шуларны бергә biz оештыра алдык, һәм инде бик нык зур сораулар уянды. Хөкүмәт тарафыннан да, тамашачылар арасында да, как будто менә күптәннән шушыны көтеп торганнар кебек тоелды концертта. Һәм бүгенге көнгә кадәр әле шул концерттан теге язмалар килә, язулар килә, звонить итәләр. Искитәрлек галәмәт бу яңалык булды, дип әйтәсе килә, чөнки бу тамашачылар өчен генә түгел, бу артистлар эстрадабыз өчен уйга калдылар. Өйрәнгәннәр иде, бер төрле кул чабуга. Казанда Казан кая, Уфага килеш Уфа кая дип кычкыруларга. Барысына да халык галәмәт кеше бит ул, ияләшә ул. Авырлыкка кайгының да зурысына ул елый туеп, түзеп ияләшә, шатлыкка да ияләшә. Ул да булырга тиеши кебек өйрәнеп китәсең. Халаты кешенең шулай корылган. Менә монда да бу алай гына үтмәсен иде. Моның киләчәге бармы, Ришат? Зур шәһәрләргә әлбәттә чыгымнары бик авыр. Зур шәһәрләргә алып барырга карар кылындымы? Һәм моңа нокта куелмый торгандыр бит. Әлбәттә бу сорауга җавапны тында алмый көтәм. Без инде бу концертны оештырдык. Нәрсә булган карамастан, бу безнең максатыбыз иде. Безнең билетлар инде ярты ай алдан инде сатылып беткән иде бу концертка. Бик әле билетлар да кыйммәтле. Мондый гына чөнки урыннар аз иде. Һәм инде шуңа карамастан без инде бик күп теге сумма минуска да киттек. Аны инде уйламыйбыз да, чөнки оркестрга бик күп чыгымнар. Мин аны теге үзебезнең хыялыбыз булгач инде тормышка ашырга тырыштым, ничек булса да. Зөфәр абый Хайретдинов килгән иде концертка, һәм ул әйтә торган иде. Безнең дә татар эстрадасында бу беренчегә ди. Мәйтәм, ничек инде беренче, мондай концертларны куйдылар моныңча. Илһам абыйлар да бит инде. Алар филармониядән, алар хөкүмәт тарафыннан ярдәм белән оештырылган концертлар. Ә без үз алды, безнең бер Илгиз шул концертны оештырды. Һәм оркестрны
барсын да без менә үзебез оештырдык. Оркестр үзе әйтә, без моңа ди еллар буе әзерләнәбез ди, без бер ай эчендә җырып чыктык. Һәм киләчәккә килгәндә монда хөкүмәт тарафыннан поддержка булмаса, әлбәттә без теге зур бурычларга батып мондый концертлар куеп йөри алмыйбыз, кызганыч. Чөнки оркестрның таләпләре бик күп, анда башка төрле автобусда гына уйласаң 26 кешене хәзер бер якка йөртүгә генә гостиница, проживание гына башланса да, ул күп зур чыгымнар килә. Бу җәһәттән рәхмәтләр әйтәсе килә. Моны ике зур яңалыкны бу тапшыруда алып чыктык. Мин инде бигрәк тә түземсезлек белән чираттагы очрашуыбызны шушы оркестр белән концерт булдырганнан соң көттем. Халыкка тизрәк үзебезнең Башкортстан, Чиләбе, Ырымбур якларына, бөтен Татарстанда безне карый җиткерәсе килде теләге үзеңнең тавышыңны ишеттереп бу хакта. Үзеңнең әйтер сүзеңне ишеттереп. Инде менә Уфа концертлары гөрләп үтте. Гөрләп үтте Уфа концертлары. Биредә икенче төрле Ришат. Канәгать каласыңмы? Бу икенче төрле юнәлештән соң эстрада концертыңда син нинди Ришат? Минем никадәрдер менә шушы 10 ел эчендә гел эстрада белән мавыккач, мин шулкадәр ияләшкәнмен, аны шулкадәр ул миңа ошый. Аның башка төрле үзенчәлекле матурлыкларының кызыклары бар иде ул концертта. Симфонический оркестрдан соң мин аңладым шуны, бу җанлы музыка. Ул башка төрле, аның белән берничек тә чагыштырып булмый эстрада. Бүгенге көндә шоу концерт программасы белән классик концерт ул башка төрле. Но опять-таки бөтенләй бер төркилә, синең тамашачың булмаса, синең җырлап йөрүләрең берсенә дә кирәк түгел. Ул сиңа үзеңә дә берни шатлык китерми. Халык шушыны аера белсен иде, күрә белсен, ишетсеннәр иде. Нинди ул матур, нәрсә турында сүз бара, аны тере тавыш белән, үз күзләрең белән күрергә кирәк булай бер. Ул шуна да менә әкияткә алып киткән кебек, син ниндидер бер сихри матур бер әкияткә балачакка кайтасың. Шундый бер дөрес чагыштыру булмастыр. Симфоник оркестрдан соң Уфада концертына барган идем. Халык та шулай карый бит инде сине. Син теге армияда булдым, хезмәттә, шулай кирәк җирдә булдым. Менә кайттым авылга, халык сезнең янга дигән кебек Ришат китереп чыгардың син. Җитмәсә шул хәтлек якын итеп сөйләшү башланды халык белән. Шулай сагынасың бит инде, аралашасың. Алып баручылар юк хәзер гамәлдә. Икенче төрле итеп юнәлеш алгансың син. Һәм бик отышлы дип әйтәсе килә. Әйбәт кенә кирәкмәгәнне сөйләп йөргәнче җыр күбрәк матур яңгырый. Һәм шул вакытта бик үзәкмәзә торган бер әйбер яңгырады. Менә сезнең белән тагын бер 10 ел була алсам, ник андый шик куясың син үзеңә? Мин Зифапа карыйм, әлеге вакытта башка җырчыларга, легендаларыбызга дип әйтеп карыйк, безнең эстрадабызның. Картайган көнне инде ярышып никадәрдер уже булдыра алмыйча тавышы да үзгәрә, үзенең сәламәтлеге дә үзгәрә, үзенең баласын, гаиләсен кочаклап өендә ятырына яшьләр белән ярышып, гастрольдә йөрүләренә ушым китә. Үземә шик куям, шик куюдан түгел. Сәхнә ул яшьләрне таләп итә, матурлыкны таләп итә. Һәм монда Ходай насыйп итсә, умра түгел 20 елда, Алла бирсә. 30-да. Амин. Гомер буе сәхнәдә, мин инде теге сәхнәдән китәм дигән сүз түгел, әмма ләкин гастрольләрдә йөрү, ул һәрбер шәһәрдә тамашачыларны менә бүгенге көндә ничек йөри алабыз, мин инде баш белән дә уйлыйм, аңлыйм, үземнең 60 яшымда гастрольләрдә йөрмим икәнем, йөрисем дә килми. Менә синең өчен бүгенге көндә син шулай бик тәҗрибәле, әйтергә кирәк, яше арыгына барган абзый кебек сөйләшеп утырасың әле, име? Әле бит әле син яшь Ришат, син әле шул кадәрлек кайбер агым әллә кайчан синең белән бергә үстеләр. Кайбер агым бит әле яңа кирде сиңа. Ул яшь буын. Яшь буынга син алайык 10 ел кисәтеп куйма инде. Булай әйткәндә, әлбәттә гастроль тормышы авыр. Синең өчен карьерамы, гаиләме? Менә өйләнгән кешегә сорау биреп була хәзер. Менә шуны әйтәсем килә. Минем дә яшисем килә кеше тормышы белән. Чөнки без инде гастрольдә шигән тормышы белән гел яшисем килә. Минем үземнең гаиләмне, балаларымны үстерәсем килә. Мин аларның ничек үскәнен күрәсем килә. Моңа инде әлбәттә күп вакыт кирәк.
Мин киләчәктә теге олар кебек сөйләмим, чуть-чуть баш белән уйлыйм ул якка, шуңа күрә. Чуть-чуть диеле ул. Мендәрем булсын, картайган көнне нәрсә белән шөгыльләнергә, өйдә генә күңел тыныч булсын, кирәккән вакытта гына махсус матур концертлар куеп чыгып, ул концерттан гына зависит итеп яшисем килми. Башка юнәлештә дә эш алып барабыз, алай булса киләчәктә дә күңел тынычланып, өйдә ятырлык мөмкинчелекләрем булсын иде дим. Ул яклап та бәхетле буласың килә, балалар бәхетен дә күрәсе килә. Күз алдында үссәләр, менә калса яхшырактыр дип уйлыйм. Һәм яшьләр Ришат ничә бәби күз алдына китерә гаиләсендә теге якта. Нык көтәләр шул сорауга җавап. Хәзер бирсәм була бит инде. Мин инде Кимендә. Худайдан сорыйм, Худай насыйп итсен, эштән дә кәм булмасын. Ой, инде матур җавап. Сәйдәне бик матур карады бит. Сез дә күрәсез Инстаграмнарда, ул Сәйдәне бездә инде сиңа гашыйк булып бәби караганыңны бала калдырасы килеп китте сиңа. Мәйдән бала булса менә шул кадәрле шәп караучы икән, ул аны куркмыйча Казан тиңите Казанда алып калып, кайларга да алып барып. Моның бит тәҗрибәсе юкмы әйтәм. Әллә нинди теге уйный торган игробойлар дибез бит инде. Шул җирләрдә йөрттең бит әле син аны. Аның тегесе дә бит әле, ушы киткән абый дип. Ни кыландырса да шуңа ризалар. Авылга кайтса, авылда ул шайтып карыйсың. Шуңа күрә без инде бик матур өметләр баглыйбыз. Алдагы бөтен очрашуларда, гамәлдә, тормышта да, тапшыруларыбызда да бәбиләре белән күрергә язсын. Амин, амин. Алла бирсә, нинди принципларда бүгенге көнне җырларга тукталасың. Менә мин концертыңда булган кеше. Менә минем җырларымны бик күп башкардың. Башкару гына түгел, син инде аларны бик популяр иттең. Ул язудан гына тормый бит. Кемгә ләгә бәхетле һәм бәхетсез җырлар бар. Бәхетле язмышлы һәм бәхетсез язмышлы җырлар бар. Беркемдә үпкәләтәсе килми. Ул язылган җырыңның килен булып төшкән кыз кебек кемгә ләгәсеннән тора. Кайсы нигезгә кияүгә чыга ул бала. Менә шулардан. Шуңа күрә синең әзрәк принциплар үзгәрде. Халыкка да аңлатып үтегәләнде. Принциплар белән бүгенге көнне яраклашу бармы азрак кына, үзеңнең принципларыңа шак кына хыянәт итүләр дә бармы, шак кына азрак бүгенге көнне яшьләргә кирәгрәк ягында уйлау бармы бу хакларда? Хәзер тәҗрибәдә бар Зифа апа, мин башка төрлерәк уйлыйм хәзер җырлар буенча. Миңа кирәк мәгънәле җырлар, но ныгавыр булмасын. Халык теге философ кебек баш ватып теге математика шутлап чыгарып, нәрсә турында бу җыр икән дип уйлау тарлык түгел. Просто и гениально. Менә шундый сүз белән үземә шундый җырлар эзлим. Хәзер миңа күп чиракта җибәрәләр җырларын шундыйсын. Син генә, сиңа гына, син минеке, мин синеке. Нык баналь, нык простой. Менә шул бит инде уйламыйча гына утырып кабул итә торганы. Яки син икенче төрле уйлыйсыңмы бу хакта? Мин андый җырларны яратмыйм. Үземә бик ошап итми. Әмма дә ләкин бар икенче ягы. Или же җибәрәләр настолько ул авыр. Философик. Аны только философ кына аңлый ул җырны. Менә монда шундый сүзләр әйткән, димәк ул менә уның белән бәйле, аны аңлатып булмый. Кирәк гади генә. Шул ук вакытта һәрбер кешегә, теге менә һәрбер кеше тыңлаганда да үзенең фантазиясын кабызып, шундый үзенең дөньясына кереп кит. Һәрбер кеше ул җырда үзен табырга тиеш. Шундый җәлеп итә торган. Без аларны хит җырлар дип әйтәбез инде, но шул ук вакытта халык күңелендә булсын дисәк, менә шундый җырлар кирәк. Композиторларга килгәндә дә җыр көйе дә шундый булырга тиеш. Аны мудрит итеп, менә любой җырларны алса, Шул кадәрле рәхәт сөйләшү бара. Менә бүлдерәсе килми, ләкин бүлдерми булмый. Синең әйткәнчә җиңелрәк, тиз генә халык менә тәмне азыкны тиз генә ашап бетәбез. Тиз генә уйлап, башны бик уйлатып тормый торган җырлар белән бик катлаулы җырлар бар. Шуның уртасындагы җырларны концерт сайын алар менә шул теге яктан әзрәк, бу яктан да әзрәк булганнарны халык кабул итми дә куя. Күпме концертларга барабыз. Кабул итми дә куя. Әйтергә кирәк, мин бүген җыр ата алмыйм, мин бүген алып баручы гына, син җавап бирәсең, ләкин синең концертта да андый җырлар бик күп кенә үтте. Чөнки халык ул барыбер кулчаба, ул бит Ришат ди. Ришат тик торса да кулчаба. Чөнки син Ришатны шушы дәрәҗәдә күтәреп уже җыр әле әйтергә кирәк. Бу сүземне ужыны алып кала күр, аннан соң кайбер җирдә китә бит.
Син шул дәрәҗәгә җиткәнче, халык ничек булса да сине кабул итә. Син җырлар белән кергән Ришатны бастыргансың инде алар янында. Сине тискәре итеп кабул итәр өчен ай-һай ничек тырышырга кирәк хәзер. Чөнки син халык күзендә үзеңне матур итеп куйдың. Менә шуңа күрә бу бик гәпләшә торган тема. Моның үзенә бер тапшыру эшләсәң дә була. Аннан нинди принциплар белән син музыкантларга табынасың? Менә бу концертыңда үзең әйтерсең кемдер ушлары китеп инде якын айсагы шунага бөтен халык кесәдән телефон алып шуны төшерәләр. Кем дисең инде ул барабаннардагы егетеңне. Менә бит тумыштан була бит шундый бәндәләр. Һәм нинди принциплар белән сайлыйсың җегет кызларыңны? Һәм мин әзгенә стисем килә. Әйе. Менә ул Агым су дигән җырым бар минем. Марат Кабиров аны язган. Һәм инде ул җыр килеп эләкте. Аны халык менә бүгенге көндә бөтен җирдә сорыйлар ул җырны. Әйе. Һәм әйтәм, Марат абый, булды бу җыр, тагын кирәк. Хәзер сорау туа. Ришат нинди җыр сиңа кирәк? Мин бит Агым суны сайлаганда, ул миңа андый сорау бирмәде. Нинди җыр сиңа кирәк? Ул миңа күрсәтте, миңа ошады. Нәрсә турында? Мин инде әйтеп тә карадым, но килеп чыкмый. Күп нәрсә менә шагыйрьләрнең үзләреннән дә тора. Чөнки гел генә теге фантазиядә бетә, нидә бетә. Һәм Марат абый да үпкәли миңа. Синди әйт нәрсә кирәк икән. Мен мин әйтсәм үзем дә язам. Сиңа мөрәҗәгать итеп тормыйм инде. Менә шушындый ниләр бар. Бөтен дөньядагы иҗат кешеләренең, язучыларның, әдипләрнең дә бер сире бар. Миндә дә бар ул. Марат абыем белән кебек минем белән дә шулай сөйләшәсең, мине мисалга куя алмыйсың бит инде син халык алдында бүген. Марат Кабиров да шуңа күрә. Ризван Хакимов һәм башкалар да куйган. Бер сире бар аның. Ул халык арасында бер әйбер табылырга тиеш. Халыкның үзе арасында, әнә безне карап утырганнарның арасында бер урыс телендә зацепка дибез идеясы, йөземе табылырга тиеш. Һәм шул Агым су ничек авыр булса да юлын таба дигән кебек кирип китәргә тиеш. Ана калган сүзләр аны шул тирәдә генә әйләнергә тиеш. Шуңа күрә монда гаепле түгел Марат Кабиров та, Марат Кабиров хәтле әдипләр. Аны ил саен бер-ике Маратны таратсаң да ул шул кадәрлек хөрмәткә лаеклы безнең шәхсебез. Искитәрлек аның каләме. Башка композиторларында бу җирдә беркем дә гаепле түгел, җырчы да гаепле түгел. Шуңа күрә менә бу җирдә шулай дип нокта куябыз. Шулай бит Ришат. Барабанга килик. Барабанга килик әле. Ай, ул менә бит килеп менеп китә аның палкалары теге. Ул аны белмим ничә метр биеклеккә ыргыта һәм шул аныңча әйләнеп, менә шулай бидрәләнеп килеп кулына төшә. Аны жонглер да диләр. Искитәрлек. Искитәрлек бу егет без инде ничек таптык ул егетне. Мин Әнвәр абый Нургалиевның концертында булдым Казанда. И Ой, карап утырам, шу барабанистка гына карап утырдым. Концерт буе как раз уланда эшләп торады. Һәм инде концерттан соң таныштык. Мәйтәм, миңа да шундый бер барабанчык кирәк, синең кебек дим инде. Минем укучылар да бар ди. Мисия тәкъдим итербез, тегеләй булай ди. Моны 1-2 ел үтте моңардан соң бу хәлдән соң. Һәм инде без Instagramга тагын объявление куйдык, безгә барабанист кирәк дип. Һәм инде шушы илдәргә дә яздык. Синең барабанщикларың бар дигән идем. Мин ди үзем буш пока ди. Минем концертлар юк ди, Әнвәр абый зур концертларга гына алар. Әйтәм, бик мөмкинчелек булса иде безнең белән гастрольгә чыгырбыз. Бу ризалашты, шуңа чыгып кирдек тә. Моның Илдарның инде зур хыялы булган тере барабанда уйнарга. Электронный барабанда түгел. Акустический барабанда уйнарга. Мәйтәм, миңа как раз шушы кирәк, тере тавыш кирәк миңа, теге электронный барабаннар кирәк түгел. Бу кызырып китте, без дә кабынып киттек. Шуннан соң бу айлар буе шушы гастрольләргә йөрдек тә инде. Барыбер анда концертларыбыз ди, үзенең бер талантлы кызын Әнвәр абыйга үзенең урынына куйган, как раз ул кызга тоже бик нык әтисен инде СВОга, Украинага алып киткәннәр инде, бу кызга бик авыр булган инде. Әнвәр абый да аны поддержать итеп шул кызны үзенә алды. Без менә шулай яхшы килеп чыкты. Илдар безгә килде, теге кыз алмаштык. Ул шундый ук Илдар кебек инде, ут кыз. Менә концертларга йөрибез. Инде мин башта курккан идем. Безнең тамашачылар башка төрле бит инде. Әй. Әбиләрем ничек уйларлар. Инде әбиләре дә ушлары китеп яратып калалар Илдарны һәрбер концертта.
Инде алдагы сорауларга килгәндә, менә бу бик күпләребез алган җырларны син башкарып китә алмадың. Биттеме инде бу тавыш? Бу сандугачларны да хәтта бу Илһам Шакировларның репертуарыннан булган алган җырларны аны бит теләп тә булдыра алмаганга бик күпләр репертуарга ала алмый. Җырлый алмыйлар. Теләсәләр дә, Карурманнарны да. Инде биттеме инде тавыш бу тирәдә. Җырларга рөхсәт булдымы инде? Яшьләргә менә бик матур сүз алып чыктың. Бездә җырламагач, аның буыннан буынга күчүе ничек? Элекке пластинкалар картайды. Хәзерге теге музыка ниләрен күчереп саклый торган әйберләр бит инде техника үзгәрде. Ул язмалардагы калган әйберләр яшьләргә кирәк түгел. Әгәр дә аны тел тавыш белән һаман алып чыгучы булмаса, биттеме тавыш бу тирәдә? Без инде кинәнеп тыңлаячакбызмы ул ретро җырларны? Ретро җырларга килгәндә, Миразиф апа, Рао дигән әйбер бар бит инде. Ул инде бөтен теге Россия эстрадасы белән ниләреннән чыгып эшләнелгән инспекторларның шундай никадәр законнары бар инде. Безнең татар эстрадасына килгәндә, без үзебезнең җырларыбызны, телебезне саклап калырыбызга дигән максатыбыз бар бит инде. Менә мин шул максаттан чыгып, концертымда тамашачылар сорау буенча инде күбрәк Китмә сандугач кебек ретро җырларны концертта җырлыйм. Алар минем концертта берәү генә шундый җырлар була инде. Алар минем автор хукуклары миндә юк ул җырның. Ул Рөстәм Яхин язган, аның наследниклары бар, ниләре бар. Һәм инде инспекторлар килеп, безнең концертны төшерәләр дә, "Нигә сез безгә әйтмәдегез, без шундый җырларны без список бирәбез бит инде. Бөтен җырлар минем үзләштерелгән, алар хукуклар миндә, барсы да. Бер Китмә сандугач өчен без аны белмибез үзебездә башка. Дәвалашып, шелтә булып акчалата, матди яктан закон буйлап без нарушаем законны. Анда Раоның бер гаебе дә юк. Ну, Рао теге татар башкорт эстрадасына бик чак кына туры килеп битми дип әйтим микән инде. Чөнки кайыр вакытта туры килә андый җырларны җырлар. Инде без менә синең өйләнгәнне көткәнче, бит инде барчабызда дулкынланып, аннан инде өйләнебрәк тә киттек. Ярый, берәр игълан итәр, әйтер вакыты җитмәгәндер Аллаһ Тәгаләдән дип инде. Ләкин шул вакытта без бер матурлыкны һәр вакыт карыйбыз. Син шул кадәрлек Алла мәхәббәт белән үзеңнең әти-әниеңә караштасың. Әтидән дә бигрәк әни аерып түгелдер, җырлар аша. Әниң бик моңлы бит инде, моңлы күңелле кеше, бик матур итеп җырлый үзе дә. Әнисен нык яраткан бала әнисенә ошап килен эзли. Әнисенә ошаган сыйфатлары, анарда булган кызлар эзли. Шуңа күрә вакыт әрәмгә менә шулай үтә диләр. Бу очракта инде хәзер тынычландык. Әниң белән Алия арасында уртак сыйфатлар бармы? Кайна белән килен килешеп китәрләрме? Әниемнең шундый бик яхшы ягы бар, аның сабырлыгы бар, һәм шундый ук сыйфат Алиядә дә бар. Минем өчен бик мөһим, чөнки мине дә түзәргә кирәк, минем дә холык ай-ай-ай. Менә холык миңа да син кабат-кабат әйтте, миңа да түзәргә кирәк, миңа да түзәргә кирәк. Синең түзмәстәй дигән якларың кайсы як? Мин менә әни 7 ел буена мәсәлән, илән дип көндә кайткач та шул илән барыбер үземчә эшлим. Үзем Үз сүзлелек бар. Сүзлелек бар. Барыбер үземчә эшлим. Пока үзем ялгышмыйм, үзем шуны аңламыйм, барыбер үземчә эшлим. Әни әйткәнчә барыбер килеп чыга. Мин һәр вакытта шулай дим, менә ничек әйтәр, барыбер шулай була. Үз сүзлелек, тагын нинди сыйфатларың үзең беләсең. Белеп, кызучан, бик кызып китә. тиз кызып китәсең. Кызып киткәндә нишлисең? Сине озакмы кыздыру? Юк, тиз генә. Менә 1 секунд җитә, бер нәрсә ошамаса, шул ук вакытта берсенә кем бер нәрсә эшли, шул вакытта ләгергә мөмкин. Ага. Син анда тавыш әзрәк шак кына булса күтәреп аласың. Шак кына түгел. Югары ноталар. Диапазон бит синең ай. Шундай бер бар, мин кешегә карыйм да, аның мөнәсәбәтен сразу тыя башлыйм. Миңа карата мөнәсәбәтен сразу. Һәм мин ябылам ул кешегә. Менә баягы барометрлык дигән әйбер бар, димәк син сак ул якка. Менә кешегә киләм дә карыйм, бу кеше мине яратып бетерми инде. Күренеп тора инде, бөтен күзәнәге белән, чәче белән, улар Күрсәтмәскә тырышса да бит. Күрсәтми ул аны, киресенчә ул елмаеп тора, итеп тора. Но мин сразу ябылам андый кешегә. Теге мин аны начар дип әйтмим, мин просто мил кеше белән бөтен сүз, уртак сүз таба алмыйм. Ул минем белән сөйләшеп карый, мин аның белән уже сөйләшә алмыйм. Чын күңеленнән сөйләшә алмыйм уже. Менә шушындай ягым бар, мин ябылам да куям. Кабер кеше килә дә әйтә, Ришат такой закрытый, мин аның белән я его не понимаю, он звезданутый,
Он такой, шундый сүзләр ишетергә килә. Менә мин шундый бер халкым бар тагын. Искә барып Концерт калсам- вакытында хаталанмыйчы булмыйдыр инде дип. Шулай ук бу яшьтә әле бер карасаң, аз бер карасаң, байтак кына китеп барасың бит инде. Хаталары булай әйтерлек бармы? Бер-ике генә бармы? Бармы шулай да хаталар? Алардан тәҗрибә җыела әлбәттә. Зифа миндә гел хатта гына күп. Мин гел ялгышам, гел бөтенләй бер ялгыш белән аша өйрәнәм. Башта ялгышасың, аннан үзең барып абынасың да, шуннан торасың да, шуннан соң алай түгел икән аңлыйсың. Миңа әйтсәләр дә әйтмәсәләр дә, мин башта үзем эшләп барыйм, ялгышам, дөрес түгел икәнен аңлыйм, аннан соң әкрен өйрәнәм. Менә шулай. Үзеңә карата тәнкыйтьчеме син? Нык. Шулаймы? Кайсы вакыт үтәсеңме, утыйсыңмы, үзең белән сөйләшәсеңме, яки үзең әйтүчә юмыласыңмы? Юмылмыйм, мин андай теге депрессия белән итеп теге Булганы юкмы? Булганы, чөнки мин спорт белән шөгыльләнәм, спорт миңа нык ярдәм итә. Ага. Менә шушы ялгышулардан соң мин нәрсәгәдер өйрәнәм барыбер, һәм мин тынычланам. Шуңа күрә синең еллар буе сыналган тугры администраторларың, әйтергә кирәк Илгиз кебек, бик рәхмәтлебез аңа, барыбыз да яратабыз. Һәм шулай ук тугры иҗатташ дусларың да. Дуслар дигәндә, югарыга менгәндә кем карый? Дуслар күрә кемлегеңне. Шулай бит? Ә түбәнгә төшкәндә кем күрә дусларның кемлеген? Ришат күрә. Сиңа еш очрашырга туры киләме? Менә шул дуслар арасындагы усаллык белән, хыянат белән һәм кешеләр арасындагы усаллык белән. Бүгенге көндә акча белән хәзер кешене үдәүләйтеп булмый. Шаккатыр булмый. Ә менә яхшы кеше сыйфаты белән, кешелеклек белән кешене хәзер бүгенге көндә теге редкость дип әйтергә шундый. Менә шундый дусларым бар. Шундый авырлыкларны үткәндә, ниндидер сынаулар үткәндә башлар теге уйланган вакытта дусларым тугры булып калган дусларым бар. Алар чыннан да теге 1-2-3 генә, алар күп түгел. Акча дип әйттең менә, бу да бик зур мәсьәлә. Акча сине бузамы? Бузырга мөмкин дә түгелме, ничек дип әйтер идең? Миндә бар, Аллаһ шөкер, мин рәхмәтлемен. Гомер буе менә күпме кирәк, минем акчам һәрвакытта бар. Популярлык сине үзгәрттеме? Хәзер бүгенге көндә без навайтып, каты итеп әйтәләрбез, син популяр бик. Үзгәрткәндер Зифа апа, чөнки башка караш белән хәзер карамыйм инде күп нәрсәгә. Чөнки элеккечә рәхәтләнеп, теге ял иткәндә дә сизелә. Кеше арасында да утырганда да, дуслар арасында да утырганда, теге элеккечә башны югалтып, дуракланып утыра алмыйм. Син үзең белән горурланасыңмы? Горурланам. Син үзеңнең горурлыгыңның тәмен тоеп яши торган кешемен дип уйлыйсыңмы? Мин үземнең нәтиҗәләремне күрәм, үземнең хыялларыма ирешә алуым белән горурланам. Мин үземә нык рәхмәтле. Үзеңнең үзгәрешләреңә карап сокланып яшисеңме? Яхшы якка әлбәттә. Яхшы, әлбәттә. Кеше күзендәсең, җиңелме, авырмы? Публичность дибез. Ошыймы сине таныганнары, яки кайбер вакыт сиңа кыенлыклар да тудырамы? Моның бернинди начар ягын күрмим. Булай инде кайбер чакта яла башлыйсың. Берсе акырып җибәрсә, монда Ришат Фатуллин килгән диючеләр дә була, шундый вакытта син үзеңне кая кергәнмисең, теге шуң гына тиз генә кирип чыгып китеп булмый кайбер чакта. Ришат, ниләр сиңа ошый концертлардан тыш? Кемнәрдер фильмнар ярата, фильмнар карасаң син ниндирәкләрне карыйсың? Нинди төшләр сиңа керә? Эх, кызык бит халыкка. Мин нишләптер шундый кинолар яратам, образовательный, шундыйрак ясәгәр өйрәтә торган, шундый китаплар да укый башладым. Зифа апа, мин гомердә китап укымаган кеше. Бер китап та укымаган. Теге мәктәптә укыганда да мин китап укымаган бер кайчан да. Әле хәзер? Әле гомеремдә беренче тапкыр китап укып чыктым. Нинди икән? Китапның исеме Маги утыр дип атала. Иртән торуның көче. Кайсыдыр кешедән аермалы булган тагын инде якларың бар. Концерттан тыш менә нәрсәләр сиңа охшый, кайдыр баргамы? Кемдер әйтә бит инде менә яшьләр әйтсә, тусовка диләр дигәндә монда барып кайтырга, төнге клублар диләр. Сиңа нәрсә охшый? Яки син кайтып тыныч кына ял итәргә яратасыңмы? Үзеңнекеләр янында ничегрәк? Минем стихия ул күбрәк мунча керү, шундый су белән бәйле яллар. Мунча кирип чыккач ашарга, өстәлгә киш белән безнең татар халкы, башкорт халкы да, мөселман халкы кайларда эшләп йөреп, билмәннәре, итләре, бәрәңгеләре, фәләннәре тутырган тавыклары киш белән килеп утыра өстәлгә. Кайсы вакытта ашый һәм Ришат кунакка килгәндә ни белә сыйларга икән диләр әнә теге якта. Мин
Мин бөтен әйберне дашин, только ишәге ошамый. Бала чактан ук яратмыйм. Ишәге белән бәйле әйберне. Ит, бәрәңге, суган, шулпа, шундый. Иң яраткан ризык. Ну, менә самый шундый икән. Әгәр әйтсәләр, яшелчәме, җимешме дисәләр? Яшелчәдер. Җимеш дашин, яшелчәне нык яратам. Синең хыялларың тормышка аша килә. Әле бүген сөйләшкән сүзләр моңа исбат. Иң зур хыялың алда. Кешенең хыялы булырга тиеш, һәм инде үзенең хыянәт итмәскә тиеш үзенең хыялларына. Шул вакытта бөтен хыялларын тормышка аша. Мин шуңа күрә әйтәм, кемнәр үзләренең ниндидер хыялларын тормышка ашыра алмый икән, бар тик ышанырга кирәк һәм рәхмәтле булырга кирәктер дип уйлыйм бөтен очракта да. Мин ышанам, безнең Россиядәге менә шушы хәлләрдән соң безнең илебез күпкә югарырак дәрәҗәгә менәчәк. Безнең тормыш рәвеше яхшырак булачак. Без бары тик аңа ышанырга тиешбез. Без үзебезнең илебезне сайламадык. Нинди генә ситуациядә булса да, безнең ил прав, без үзебезнең илнең патриотлары. Без аның өчен. Хыялларны тормышка ашырыр өчен бары тик барырга кирәк дигән бер әдип. Бик дөрес бит. Максатыңа каршы, хыялыңа каршы булдырыр өчен. Тәҗрибәле Ришат бүгенге көнне. Моңаша безне чыраштырган туган тел каналларындагы яшерәк Ришат белән бүгенге Ришат арасында күпкә аерма бар. Шулай бит, дуслар. Һәм инде миңа рәхмәтле буласым гына кала сиңа, үзебезнең командага, туган тел дулкыннарына. Безне янә матур күңелле тамашачылар белән чыраштырган саен яңадан яңа җырлар синнән көтеп калабыз. Үзе бер тормыш белән яшәп алдык бүген. Ришат ярдәмендә. Хөрмәтле дуслар, әйе. Җиңел түгел бер кемгә дә тормыш. Ул бит торт өстендә түгел, шия. Әле бара, әле бармый, әле яна, әле кия. Шатлыклары шулай да күбрәк булсын. Алдагы очрашуларга.